Бәхил бул синең улының ұжымақта. Онда синең мәрҗәнилердән, туқайлардан килгән елак бабаларын көтеп тора. Тилләр үлми, үлә бары, тилен жуған халықлар деп. Гүл сөйләп ере иланып, аналар бірләшігәлі татарлар, бірләшігәлі татарлар деп. Менә шушы ике шигәрне ул гүл қабатлап берді. Демәк, иң зор хыялы да шул булган аның. Ул хатта Идел елгасының башланған орнына хәтле җәйләп барып, Идел кайдан башлана икән шуларына хәтле өйрәнде. Һәм бөтен нәрсәне татарның тарихында, безнең әдәбиятыбызда, сәнгатебездә, азатлыкка омтылуыбызда һәр берсенең дә һәммәсенең дә ул асылына төшергә, аның шишне башына барып җитәргә тырышты. Туган авылыңа, гариф абыйлар, Мөхәммәт Мәһдиевләр янына затырга дип килештек. Син рәнҗемәссең дип уйлыйбыз. Бар милли чараларда, хәтер көнендә, бар митингларда, бар пикетларда иң беренче кеше Гафур абыйды җәмәгать. Иң зур китабы, иң бик китабы минемчә ул Татарстан референдумы дип атала. Менә бу Татарстан референдумы дигән китап ул Татарстан тарихына, татар халкының тарихына, Татарстан дәүләтчелегенең тарихына алтын хәрефләр белән язылган китап җәмәгать. Мин аңа һәр вакытта да әйттем, чыккач барбер аякка басырабыз. Мин аны булдыра алмадым, Рафик. Гафу ит, бәхет, бәхет. Я Рамбам әйткән тәхни зикерләр укылган Коръән Кәрим аятлары Рафик Юнус улына рухларына җанларынан һәр баршыбызның торабыздан бу көннәрдә иң беренче рухи бүләк, рухи азык. Аллаһумма рхамху, аллаһумма сабилху, аллаһумма гафир лаху. برحمتك يا رب العالمين من ده تبيقي يوه من